وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bizning inşallah bu yılga namaz derslari tamam bulur. Şunun bilen köpmedir biz sizning bilen endi şuшы şahadattan qola ikinci ibadat namaz turunda söyleştik. Hem namazның tertipleri, vakitlari, rəvişləri turunda түгел, belki namazның kübrək işki dünyası, işki məğnəsinə toxtaldıq, düşündük. Çünki elhamdülillah köp məşidlərdə namazның fiqhi tertiplərini öyrətələr, oxutalar elhamdülillah, Allah razı bulsun. Kitaplarımız da var, şulay bit. Hem lakin bu namazның işki dünyası, namazның bizning көзебезгә күренми торган өлеше кызганычка каршы ул бик әз өйрәнелә һәм моңа бик аз игътибар бирелә. Әмма без шуны белергә тиешбез, әгәр дә без намазның тышын матур итеп төзи алсак та, ләкин әгәр дә безнең намазыбызда калбның өлеше булмаса, намазның ички дөньясы төзек булмаса, ул намазның тәэсире дә безгә әз булачак һәм шулай ук аның инде кабул булу булмауы да шикле булачак. Чөнки тәнеңне, гәүдәңне намазгылыкка бастырып та, әгәр дә җаның, калбың килмәсә, бу инде дөрес булмый. Шуңа күрә әлхәмдүлилләх, руслар әйтмешләй, есть над чем работать, шулай бит. Алга таба барырга кирәк, моның өстендә эшләргә кирәк һәм иншалла калбыбызны да намазга китерә алсак, без күрербез, безнең намазларның тәэсире безнең тормышыбызга бик нык үзгәрәчәк. Чөнки намаз, әле менә соңгы дәрестә безнең шуның турында булган иде. Намазда Аллаһның бәрәкәте бар, намазда Аллаһның ярдәме бар. Намаз безгә ярдәм итә гынахларга каршы торырга, динебезне, иманыбызны сакларга. Шуңа күрә әлхәмдүлилләх, менә бу Аллаһ биргән әйтик инде корал бит инде бу, корал, җиһаз. Үзебезнең динебезне, тақвалыгыбызны сакларга, моны кулланырга кирәк. Безнең иншалла бик әз вакыт калып килә. 20 көн тирәсе инде, әзрәк күбрәк, шулай бит. Изге кунак килүгә Рамазан аена. Шуңа күрә иншалла инде бу безнең соңгы дәрес булыр бу елга. Минем белән инде башка мөгаллимәләр үзегез сөйләшеп бетерсез аларын. Барыбер сезгә дә әзерләнергә, изге Рамазанга вакыт кирәк, рәхәтләнеп, инде беләм, сабырлыгыз җитми, рәхәтләнеп ураза тотасыгыз килә бөтенегезнең. Бүген дә кемнәрдер әле җимешен генә капкандыр, суын гына капкандыр, шулай бит, иншалла ризыкланасы бардыр. Шуңа күрә инде әзерлек башланды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Шагбан айының күпчелек өлешен уразада булды дип Гайша радиллаһу анха риваят кыла. Һәм башка бер айда да ул кадәр ураза тотмады дип әйтә. Шуңа күрә без сөйләшәбез күп айлар турында, Мөхәррәм айында да ураза бар. Анда Рәҗәб уразасы турында да күп әйтәләр, ләкин кызганыч бик күпләр Шагбан уразасын энә бетермиләр, белеп бетермиләр мисың, ләкин Айша радиллаһу анха әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның Шагбандагы кебек күпчелек көннәрне уразада булганын белмим бүтән бер айда да. Әлбәттә Рамазан тамаман фарыз инде. Анда бер сүз дә юк, шулай бит. Әмма ләкин нәфил уразаларына килгәндә, менә бигрәк тә беренче өлешендә Шагбанның уразага керергә кирәк, әзерләнергә кирәк. Күп кеше менә ел буе ураза тотмый, дүшәмбе атна кич тотмый, Гарафа көннәре, Гашура көннәрен белмәй. Һәм Рамазанга килеп кергәч, кинәт тота башлап, кемнеңдер кан басымы күтәрелә, кемнеңдер башы авырта башлый, кемнеңдер анда язбысы ачыла, тагын нәрсә. Әлбәттә гыйбадәткә аңа ел буе әзерләнсәң, алдан әзерләнсәң, башың да авыртмас, кан басымың да борчымас. Бу кинәт булганга. Бу бит инде хәтта карагыз, сөннәт буенча без беренче авыз ачабыз, җимеш кабабыз, су эчәбез, аннан намаз укыйбыз. Шулай бит. Әле безнең әзерләнә, уяна бөтен әйбер. Аннары сыңгына ашыйбыз. Шулай бит инде.
Альхамдулилля, бу да күрсәтә, теге кояш байгач та тыгып куярга димәгән инде. Кило ярым, 2 киломны. Юк. Кеше әзерләнә, шуның кебек уразага да әзерләнергә кирәк. Әзерләнергә кирәк. Хәтта спортта да бит көрәшчеләрне дә алдан җылыталар, тренерлар, остазлар алдан җылыныгыз дип әйтәләр. Чөнки ул Алла сакласын, әгәр дә спортсмен көрәшче җылынмаган килеш керсә, аның я кулын сындыралар. Я растяжение була, я тагын нәрсә була, травма була. Һәм инде аның файдасы түгел, көрәшүенең зыяны була. Шуңа күрә андый хәлләр булмасын өчен спортсменнарны ишәтәләр, разминка, җылыталар аларны. Менә безнең дә тренер, остазыбыз, тренерның хатыны әйтте. Нәрсә диде Айша радиллаһу анха? Күпчелек өлешен ураза тота иде диде. Күпчелек өлешен ураза тота иде диде. Шуңа күрә әзерләнергә кирәк. Әзерләнергә, хәтта намазда да бит, мәсәлән, алдан сөннәт укыганда фарызың кадерлерәк була. Мәсәлән, алдан 2 рикагат укыйсың, иләнең 4 рикагат сөннәтен укыйсың. Шулаймы? Әйе. Ул бит кинәт урамнан җигереп кирип, фарыз уку түгел. Барыбер син алдан әзер, хәтта иртәнге намазның 2 рикагат сөннәтен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям калдырмаган дип килә. Шулай бит инде. Булар бөтенесе дә күрсәтә нәрсәне? Син әзерләнәсең. Йөрәгеңне әзерләйсең, күңелеңне әзерләйсең. Менә шунда, шуңа күрә сансыз булмыйк, битараф булмыйк, Шәгъбанның уразасын тотыйк. Чөнки ахырга таба анда инде ял итәргә кирәк була. Шуңа күрә әзерләник, Алла Тәгаләнең бөек кунагы изге Рамазан килә. Һәм менә бераз гына әле безнең дәресебезнең битендә иншалла башы гына бүген бераз гына шушы ураза гыйбадәтенең мәгънәсе турында әз генә насихатларга тукталасым килә. Чөнки без инде иншалла хәзер аны башлыйбыз, җомгаларда башлыйбыз. Аллаһ бирсә, ләкин күбегез җомгага килә алмаска мөмкин, шулай бит. Шуңа күрә бераз гына менә шушы ураза гыйбадәтенең мәгънәсе, аның бераз гына әйтик серләре турында иншалла намазның мәгънәсен сөйләштек, бит шуның кебек искә төшереп китәсең килә. Әлбәттә, ураза дигәч, бик күп кеше инде беренчедән калбне әзерләү. Рамазан аена. Калбне әзерләү. Кеше, мөселман кешесе нинди хисләр белән, нинди уйлар белән шушы изге Рамазанны каршы ала. Кемдер исламнан ярак булган, үзебезнең хәтта милләттәшләребез арасында да андыйлар күп, алар изге Рамазанның ничек килгәнен, ничек барганын һәм ничек киткәнен нәрсә белми дә калалар. Ничек ул хамырын ишәсен ишкән, күңелен ачкан, намазын гыйбадәтен кылмаган, дугасын кылмаган, ул шулай үтеп китә. Аллаһ тәүфик бирсен аларга һәм безне шулар кебек булудан сакласын. Икенче берәүләр бар, альхамдулилlah, Рамазанны беләләр, уразаның да нәрсә икәнен беләләр, тотканнары да бар. Һәм ләкин менә бүген ишетергә туры килә шундый кешеләрне, ураза дигәч, Рамазан дигәч, аларның күңелләрендә сөенәсе урында, шатланасы урында ниндидер борчу бар. Хәтта кайгы бар. Чөнки кайбер кешегә ураза дисәң, ураза, Рамазан, бернәрсә эшләргә ярамый. Ни ашарга ярамый, ни рәхәтләнеп эчеп булмый, ни кемдер борчыла бит инде юбилей үткәрә алмый. Чөнки уразага туры килгән быел. Шулай бит инде. Бик күп ишетергә туры килә андыйларны. Кунакка ирешеп булмый, тегесе булмый, бысы булмый, нәрсә? Рамазан әйтерсеңле килде безне бөтен нәрсәдән мәхрүм итәр өчен. Ягъни ураза килде ниндидер бер йырткыч, бер дошман кебек безне бөтен нәрсәдән мәхрүм итәр өчен. Булай да тормыш авыр иде. Менә ишә Рамазан килде. Кайбер кеше шулай уйлый. Һәм бу дөрес түгел. Хәтта бездә дә кайбер шундый хисләр булырга мөмкин. Менә Рамазан килә дә бу атаннан заживем, Алла бирсә. Гаиттән соң. Аннан кунакка да йөришербез, ялда итәбез, рәхәттә була. Менә бу дөрес түгел. Чөнки Аллаһ әгәр дә без уйласак, изге Рамазан айы безгә килә, безне нәрсәдәндер мәхрүм итер өчен, яки Аллаһ Тәгалә безгә Рамазанны биргән, каялы җыл буе ашадылар, бераз интектерим әле буларны. Жүрсеннәр әле аш. Интектерү өчен бирелде дип кемдер уйлый икән, ул ялгыша.
Аның Аллаһы Тәгалә белән мөгамәләсендә, Аллаһыга мәхәббәтендә аның бар нәрсә? Аның бар хата ниндидер. Чөнки Аллаһы Тәгалә әгәр дә безне аш йөртергә теләсә, Рамазан кирәкме моңа? Рамазаннан башка аш йөртә аламы безне? Йөртә ала. Алла сакласын. Ризыкларыбызны алырга мөмкин. Алла сакласын. Әби бабайларыбызның булды шул заманнар, сугыш заманнары, 20-нче елга ачлыклар, бүгенге көндә илдә күпме, дөньяда күпме Африка илләрендә бар, ашарларына юк. Шуңа күрә Алла Тәгалә ачлыгын да бирә ала. Шулай ук Аллаһ Тәгалә каршыңа үйеп куеп, сәламәтлегеңне алып, нәрсә? Алай да мәхрүм итә ала. Безгә бабайлар әйтәләр иде, шәкерт чакта ризыкның булмавы бер бәла, әмма булып та ашый алмау тагын да зур бәла дип. Чөнки кемнеңдер бавыры, бөере, ашказаны, шикәр шире һәм башкалар. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Тәгалә Рамазаннан башка да безне интектерәсе килсә интектер ала. Ләкин Рамазанның хикмәтендә түгел. Рамазан Аллаһ Тәгаләнең кунагы. Һәм ул безгә килә бүләк булып, дөрес аңларга кирәк. Нигъмәт булып. Аллаһның нигъмәте килә, Аллаһның бүләге килә. Һәм ул безнән нәрсәнедер җыеп алып, безне бәхетсез итер өчен, мәхрүм итер өчен килми. Киресенчә Аллаһның кунагы безгә бик күп бүләкләр, бик күп нигъмәтләр белән килә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килә бу айда. Башка айда Аллаһның шиксез рәхмәте бу айда тагын да арта. Аллаһның юмартлыгы килә бу айда. Чөнки Аллаһ юмарт, әмма ләкин Аллаһ Рамазанда тагын да юмарт. Тагын да юмартрак. Аллаһ Тәгаләнең бу айда юмартлыгы тагын да күп. Аллаһ Тәгалә гафу итүче, әмма Аллаһның мәгъфираты бу айда тагын да күп. Тагын да күп. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гафу итә, әмма бу айда ул тагын да күбрәк гафу итә. Аллаһ Тәгалә бу айда бәрәкәт бирә. Кеше нәрсә генә эшләсә дә, аның бу айда бәрәкәте була. Хәтта менә кем нәфил уразасы тота һәм Рамазан уразасын тота. Аерма бармы? Барыбер Рамазанда җиңелрәк. Барыбер җиңелрәк. Менә нәфилдә хәлең дә бетә шунда, кайфың да, Рамазанда ничектер ул сизелми барыбер. Чөнки бәрәкәт килә. Аллаһның бәрәкәте. Һәм Рамазанда ни генә эшләсәң дә, намаз укыйсыңмы, дуа кыласыңмы, зикр, тәсбих, башка нинди генә изгелек кылма, аның бәрәкәте бар. Зәкатыңны бирәсеңме, садакаңны бирәсеңме, ниндидер изге эшеңне башлап җибәрәсеңме, бу айда бәрәкәт. Бәрәкәт өстенә бәрәкәт. Хәтта башка айларда кылып та кабул булмаган дуаларың бу айда кабул була. Башка айда тырышып та барып чыкмаган бик күп уңышларыңны Аллаһ бу айда бирә. Менә шуңа күрә Аллаһ Рамазанны безгә бүләк итеп бирә. Һәм аны сөенеп каршы алырга кирәк. Менә ни өчен безнең бер айдан әз вакыт калып килә, әле бик күпләр аңламыйлар тиздән Рамазанның киләсен. Әле бик күпләрдә моны тыю, моны сизү, моны хисләр юк әле. Юк. Карагыз, сахабалар, табигыйннар әйтәләр, 6 ай кала инде дуа кыла башлаганнар, Раббым, исән сау безне Рамазанга ирештирсәң иде, Рамазанны безгә насыйп итсәң иде. Ни өчен шулай? Чөнки алар аны аңлаганнар. Алар белгәннәр, әгәр дә адәм баласы үз гомерендә бер Рамазанга күбрәк яши алса, бу бик зур бәхет. Алар аны белгәннәр. Һәм әгәр дә синең гамәл дәфтәрендә кыямәт көнендә син бер Рамазанга күбрәк тапсаң, бу синең тормышыңны күпкә Аллаһ каршында Аллаһның күпкә рәхмәтен алырга һәм сине җәннәтләрдә дәрәҗәңне арттырырга бу күпкә зур сәбәп булып тора. Хәтта шундый әсәр бар, әсәр дигән сүз инде ул сахабалар белән булган шундый бер килә риваят, аны галимнәребез китапларында китерәләр. Ике сахаба, ике дус була. Алар инде бергә шулай исламга килеп, гыйбадат кылып яшиләр. Әмма ләкин берсе аның икенчесеннән тырышрак була. Була бит инде шулай. Кемгәдер Аллаһ тырышлыкны күбрәк биргән. Икенчесе дә бик тырыш була, ләкин беренчесе кебек түгел. Бу инде намазда да тырыш, изгелектә дә тырыш, гел тырышрак була. Икенчесе бераз аннан калыша.
Шулай бер вакыт инде сугыш килеп җитеп, җихад игълан ителә, һәм инде үзләренең җирләрен, диннәрен саклап булар чыгып китәләр. Күрәсең, сугыш кырында да беренчесе ни булгандыр инде? Тырышрак булгандыр, ансы шаһид булып үлеп кала. Икенчесе исән кайта. Исән кайта. Тегесен инде шаһидләрчә җирлиләр, бусы исән кайта һәм 1 елдан соң гына үзенең өендә ятып үлә тынычлыкта. Ягъни сугыш кырында үлми. 1 ел күбрәк яши һәм 1 елдан соң үзенең ятагында ятып үлә. Монсында җиназа укып җирлиләр һәм күпмедер вакыттан соң буларның икесен дә белгән бер сахабаның төш күрә. Төш күрә төнлә белән. Җәннәт ишек төбендә басып тора бу ике кеше. Шират көтеп. Һәм фәрештә чыга да карый, кайсын беренче чакырыга. Беренчесе бит инде тырышрак иде. Изгелекне нәрсә? Күбрәк кыла иде. Шулай бит. Һәм сугыш кырында нәрсә? Моның әле тагын бер өстенлеге бар. Бу сугыш кырында шаһид китте. Шаһидләрчә моны җирләделәр. Әмма икенчесе аның өстенлеге бер генә. Ул 1 елга узаграк яшәде. Шуннан соң бу сахаба төшендә күрә, фәрештә чыга җәннәткә алып кирип китергә, һәм карый дагын беренче сугыш кырында шаһид киткәнен түгел, икенчесен җитәкләп җәннәткә алып кирип китә. Һәм күпмедер вакыттан соң чыгып бысындап кирип китә. Шуннан бу иртә белән уянгач, моны инде сахабаларга, башкаларга, башка кешеләргә сөйли, һәм бөтенесе гаҗәпләнәләр. Ничек инде шулай? Тегесе тырышрак иде, бөтен кеше белде аның тырышлыгын, монысына карый. Тегесе сугыш кырында шаһид китте, бөтен өстенлек аның ягында. Шулай бит. Бусы үз урынында ятып үлде, ләкин 1 елга күбрәк яшәде. Һәм нишләргә? Пәйгамбәрбез исән бит. Бөтенесе китте пәйгамбәрбез янына, киттеләр. Нишләргә? Шуннан соң я Расулаллах, менә ди ике кеше ди, берсе шулай булды, берсе шулай үлде, берсе шулай үлде. Менә төштә күрдек ди, фәрештә чыкты да ди, иң беренчесен түгел, икенчесен алып кирип китте ди. Нигә шулай ди? Моның хикмәте нәрсәдә ди? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям, нәрсәсе моның гаҗәпсең ди. В чем тут странного ди? Нәрсәсе моның сәер ди? Әллә икенчесе ди, беренчесеннән 1 елга озаграк яшәмәдеме ди? Яшәде ди. Әллә ул 1 ел эчендә һәр көнне 5 намаз укып, 1 елга фәлән кадәр намаз күбрәк укымадымы ди? Укыды ди. Әллә ул 1 ел эчендә фәлән кадәр зикр, тәсбих күбрәк әйтмәдеме ди? Әйтте ди. Әллә ул 1 ел эчендә 1 Рамазанга күбрәк ураза тотмадымы ни? Тотты ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, аларның арасы ди, җир белән күк арасыннан күбрәк ди. Ягъни икенчесе беренчесеннән өстенрәк булып чыкты дәрәҗәгә. Җир белән күк арасыннан да күп ди. Карагыз, менә бу нәрсәне аңлата. Мөселман кешесе 1 көнгә күбрәк яшәсә дә, аның гамәл дәфтәренә шушы 1 көн эчендә 5 намаз языла. Шулаймы? 5 намазга күбрәк. Күпме сәҗдә, зикр, тәсбих, күпме дуа. Чөнки мөселманның тормышы хәерле, шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям диде: "Ла ятаманну ахадукумул маут." Берегез дә үлергә тырышмасын, берегез дә үлемгә омтылмасын, үлем сорап дуа кылмасын диде. Шулай бит. Мөселман кеше яшәргә тырышырга тиеш, чөнки аның яшәве нәрсә? Аның өчен хәерле һәм аның изгелекләренә тора. Шуңа күрә алхамдулилlah, бәлки бардыр узган елны безнең белән бергә ураза тоткан әбиләр, бабайлар, ләкин ел дәврендә нәрсә? Үлем фәрештәсе килеп аларны бәлки алып киткәндер. Без бит белмибез. Беләбез дә инде күпмедер, шулай бит, күпме кешеләр китте. Ә безгә насыйп ахыры, иншалла, бу Рамазанны да күрергә. Ләкин без белмибез, киләсесен күрәбезме, юкмы. Менә шуңа күрә мөселман кешесе сөенергә тиеш. Мөселман кешесе куанып, шушы изге Рамазанны каршы алырга тиеш, чөнки бу аның өчен шатлык, бу аның өчен куаныч һәм ул аның кадерен белергә тиеш. Әлбәттә белергә тиеш. Шуңа күрә әлбәттә кунак килгәч борчылмыйчы булмый. Күңелдә бераз борчылу бар.
Ләкин бераз кайгыру бар, ләкин ул кайгыру уфтану түгел. Алла сакласын. Ул син зур кунакны тиешенчә кабул итә алырсың микән? Зур кунакның кадерен белә алырсың микән дип, ул синең нәрсә? Ул синең шундый кайгыру. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең кунагы килә, Раббым инде безгә көндезләрен уразаларда булып, кичләрен кыямнарда булып, зикр, тәсбих, дугаларда булып, уразаларыбызга кимчелек китермеш. Ягъни кунак килә дә, без әзерме кунакны каршы алырга? Менә шул яктан борчылу булырга тиеш әлбәттә, ләкин ул теге уфтану түгел. Чөнки мөселман кешесе алдан әзерләнмәсә, борчылмаса, ул бит инде, мәсәлән, кунагың килә дә, син әзерләмисең. Менә сиңа кунак килеп звонокка баса. Синең ни идәнең җуылмаган әле, ни ашарыңа пешмәгән, ни матур киемеңне кимәгәнсең, ни камырың куелмаган, ни шәең кайнамаган, бер нәрсәң әзер түгел. Син бит инде кунак кайта алмыйсың. Давай көтеп тор, мин әле идән җуам берәр сәгать. Киемнәрне алыштырам, бәлешләр салам. Аннан юк, ул көтеп тормый, аның чөнки башкасы ачып кертәме. Шулаймы? Шуңа күрә менә монда дагын безнең кызганычка каршы Рамазан башлана, звонокка баскач кына. Хәтта кай вакыт без Рамазанга кирип китәбез, әле аңламыйбыз һаман. Беренче атна үтеп китә, аңламадык. Икенче атна үтеп китә, аңламадык. Кай вакыт менә хәтерләсәгез, кем ураза тота, гыйбадәтен кыла, ул аны аңлый. Кай вакыт соңгы 10 көнгә кергәч аңлый башлыйсың. Туктале, Рамазан бит бу дип. Шундай бер әйткәнегез бармы күңелегезгә? Кай вакыт соңгы 10 көнгә кергәч аңлыйсың, туктале, 10 көн калды бит, Рамазан бит бу. Аңламый да калдым бугай дип, кай вакыт шулай борчыла башлыйсың. Алай булырга тиеш. Ул инде барыбер борчыласың, ләкин без алдан борчылырга тиеш. Алдан әзерләнергә тиеш. Менә шуңа күрә дөрес уй белән, дөрес ният белән, дөрес юнәлеш белән, дөрес күңел белән кабул итик һәм башкаларны да шуңа чакырыйк. Куанып кабул итик, сөенеп кабул итик. Теге яранчык та булса үткәреп җибәрбез дә, аннан яши башларбыз әле дип түгел. Икенче мәсьәлә, безнең халык нигә курка, нигә борчыла? Без сезнең белән күбебез шундый, әйтик, урысча әйткәндә, уровеньда, шундый дәрәҗәдә без борчылабыз Рамазанның шушы ашау ичү өчен. Шулай бит, безнең бөтен проблема ничек ашамый түзермен, ничек ичмий түзермен. Безнең күп вакытта шуңа кайта. Ләкин шуннан да ураза шул инде. Мәсәлән, гыйбадат исламияны ачып карасак, яки башка фикъ китаплары нәрсә ул ураза дигәч, без күрәбез, ураза ул таң беленгәннән алып кояш байганчыга кадәр ризык ва ишемлектән, җинси мөнәсәбәт һәм башка уразаны боза торган эшләрдән тыелу, гыйбадат нияте белән. Шулай бит? Менә бу ураза. Шуңа күрә без ашамыйбыз, эчмибез һәм уразаны боза торган эшләрдән тыелабыз. Шулай бит? Һәм менә без шуңа куркабыз да. Күп кеше борчыла, ашамыйча түзәрме микән, ичмичә исе булса, ичмичә түзеп булмас инде, менә авызлар кибеп бетер инде, хәлләр бетер инде, һәм башка. Ләкин галимнәрнең, без үзебезнең уровеньнан хәзер китеп, без бит бик зәгыйфләр. Без әле гыйбадатның беренче баскычында гына таптанып маташабыз. Әгәр дә без сезнең белән инде бу гыйбадатның үске баскычларына менеп киткән сәләфләр тормышын алсаң, ягъни сахабалар, табигиннар заманнарын алсаң, галимнәрнең хезмәтләрендә күрәбез. Галимнәр язалар, ашау, ураза тотуда, ашау һәм ишүне калдыру ул уразаның иң җиңел түре диләр. Ягъни уразаның иң җиңеле менә без иң кайгырганы безнең. Ягъни ничек ашамый, ичмий түзермен дип әйтү менә бу уразаның иң җиңеле диләр. Әгәр дә сахабалар, табигиннар, безнең зур өммәт галимнәре өчен уразаның иң җиңел түре ашау һәм ишүне калдыру булса, монда сорау турга тиеш безгә, тагын нинди ураза барсың? Әгәр дә монсы иң җиңел икән, һәм аның авыры нинди? Менә шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тәгалә безгә ураза гыйбадатын бирде. Балар ач йөрсеннәр әле дип кенә түгел. Ураза гыйбадаты күпкә зур. Һәм менә галимнәребез әйтә, адәм баласының тәнендә күпме әгъза булса, орган, тело. Булсын муланың кулы, аягы, булсын муланың ике күзе, теле, колагы,
Шулай бит инде, менә һәрбер әгъзаның үз уразасы бар дип әйтәләр. Үз уразасы бар дип әйтәләр. Һәм ураза тоткан кеше ул ураза гыйбадәтенә кирип киткәч, аның бүтән тәне, ягъни бүтән әгъзалары уразага кирергә тиеш. Һәм шуңа күрә Җабир радиллаһу анһу әйтә, әгәр ураза тотсаң ди, синең колагың да, күзең дә, телең дә ураза тотсыннар, ялганнан һәм гөнаһ эшләрдән имин булсын ди. Ягъни тел турында әйтә инде. Күршеңне изалаудан саклан ди. Уразалы көнеңдә синең күңелеңдә тынычлык булсын. Уразалы көнең белән уразасыз көнең бер булмасын ди. Ягъни менә адәм баласының ураза тотканда күзләре дә уразага кирергә тиеш. Теле дә уразага кирергә тиеш. Колагы да, аягы, кулы да ул бөтенләй ураза тотарга тиеш. Һәм менә бу адәм баласының тәнендәге әгъзаларының ураза тотуы ул бит аңа керә, йөрәк уразасы да керә, уй уразасы да керә, кеше турында яман уйламау, начар нитмәү. Менә булар бөтенесе бу шундый уразалар, алар безнең гаиттән соң туктыймы? Бетәме бу ураза? Күз уразасы гаиттән соң бетәме? Менә күзләрне йомып бирим дә, гаиттән соң рәхәтләнеп карыйм инде. Юк. Яки мәсәлән тел уразасы гаиттән соң бетәме? Мәсәлән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Бергез ураза тота икән, ялган сүз сөйләмәсен, әрләшмәсен, кешеләр белән шуланышмасын диде. Шулай бит инде. Әгәр дә бер кеше аның белән әрләшергә яки сугышырга тотынса, мин уразада дип әйтсен диде. Шулай бит? Беләсез бу хадисны. Мәсәлән, бер ир ай буе хатыны белән сабыр итешеп яшиләр дә, хатынына әйтә инде: "Ну, матурым, братнадан гает. Ну, гаеттән соң мин сиңа әйтәсе сүзләремне әйтәм инде." Ягъни авыз ачам. Шулай килеп чыга бит инде. Бу дөресме? Юк. Менә карагыз, хикмәт. Рамазан уразасы ул безне өйрәтә шундый уразага, ул уразаның ифтары гаеттән соң булмый. Ул синең гомерең буе барырга тиеш. Аллаһ Тәгалә безгә җаныбыз, тәнебез белән яман эшләрдән тыелырга өйрәтә шушы Рамазан уразасы белән. Әйе, без гаеттә авыз ачабыз. Без Аллаһ харам кылган, харам кылып торган көндезләрендә ипине ашый башлыйбыз. Суларны эчә башлыйбыз көндездә, шулай бит? Халал җифетләрдән баш тартмыйбыз. Әмма ләкин менә бу Рамазан тәрбиясе безнең башка уразабызны дәвам итә. Безнең күзләребез уразада кала. Һәм алар харам карарга тиеш түгел. Безнең колакларыбыз уразада кала, алар харам тыңларга тиеш түгел. Телләребез уразаны дәвам итәме, юкмы? Бик авыр булса да, телләребез уразаны дәвам итә. Һәм ифтар алар өчен ул инде үлем фәрештәсе белән очрашу гына була. Менә шуңа күрә уразаның хикмәтен дә Аллаһ нәрсә диде? Әй иман китергән бәндәләр, я аyyuhalladhina amanu kutiba alaykumus-siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun диде. Әй иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр яшәгән халыкларга ураза тоту фарыз кылынган кебек, сезгә дә аны фарыз кылдык. Бәлки сез байып китәрсез. Бәлки фигураларыгыз яхшырып китәр, дидеме? Кан басымнарыгыз яхшырып китәр, шикәрләрегез чыгып китәр. Юк, алар да булыр. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә әйтте: "Лa'allakum tattaqun", бәлки сез Аллаһыга тақва булырсыз ди. Бәлки Аллаһның әмерләренә буйсына башларсыз ди. Тыйганнарыннан тыела башларсыз ди. Ягъни уразаның иң зур җимеше ул безне гынахтан чистарта. Ул безне гынахларга каршы көрәшергә өйрәтә. Менә шуңа күрә ураза китә, гаетләр җитә, ә безнең ураза дәвам итә. Елына 12 ай. Нинди ураза? Менә безнең һәрбер әгъза безнең уразасы. Һәрбер әгъза безнең. Шуңа күрә ни мәгънә безнең ураза тотуыбызда. Әгәр дә без Рамазан аенда ипи ашамыйбыз, су ичмибез, шулай бит? Ә уразадан соң харам тутырабыз. Яки мәсәлән, Рамазанның көндезендә мөселман халал хатыныннан баш тарта. Чөнки уразада ярамый. Ә аның күзләре харам хатыннарны күзләүне дәвам итә. Дөресме бу? Дөрес түгел.
Шуңа күрә уразаның хикмәте, әлхамдулилlah. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Әс-сауму джунна диде. Ураза ул калкан диде. Калкан шит. Ул безне саклый җәһәннәм утыннан. Ләкин җәһәннәм утыннан сакланып булмый, әгәр дә харамнардан сакланмасаң. Шуңа күрә уразаның хикмәте, әлхамдулилlah, зур. Һәм ул безнең ач йөрүебез генә түгел. Ул шуды галада, теге бар бит 90-нчы елларда, шуды галадания дигән. Аның да булгандыр шудылар инде, белмим. Ләкин шуды галадания гына түгел. Ураза ул зур гыйбадат, һәм ул безне тәрбияли, һәм менә шуның мәгънәсен аңламыйча ач йөреп кенә дөрес түгел. За мәгънәсен аңларга тиеш. Шуңа күрә менә монда мин ике хадис искә төшереп китәсем килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу ике хадистә без күрәбез бер хадис. Ибн Маҗа, Имам Ахмад риваятларында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кайбер ураза тотучының уразасы ди, бәлки ач йөрү генәдер ди. Һәм кайбер төннәрен намаз укучының укыган намазы ди, бәлки йокысыз калган төн генәдер ди." Имам Ахмад, Ибн Маҗа риваятларында килә. Менә бу нәрсә дигән сүз? Кайбер кешеләрнең көндез ураза тотып йөрүләре ул фақат ач йөрү генәдер ди. Син бүген уразадамы? Ничек син ураза тотасың? Син иртәдән бирле ашамыйм бит. Гайбәт сөйлим, кеше алдым, тегенең белән әрләшәм, моның белән әле бит ул ач булгач, ашу да килә башлый. Награк талашасы килә башлый. Шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәр нәрсә ди? Аның бөтен уразасы ач йөрү ди. Төнне белән намаз укуы йокысыз калган төн генәдер. Син бүген төнне йокладыңмы? Юк шул, йокламадым. Нигә? Чөнки мин төнне намаз укыдым. Ягъни төнне буе намаз укыган, ләкин аның намазы намаз булмаган. Ул күңелен салмаган. Ул аны күңелен биреп укымаган. Шуңа күрә нәрсә? Бу просто йокысыз калган төн инде. Менә шуңа күрә алай булырга тиеш түгел. Икенче бер риваятта килә. Ураза тотучылардан ди, күпмесенең уразасы авызлары кибү генә ди. Кыям торучылардан күпмесенең кыямы йокысыз калган төн генәдер ди. Менә шуңа күрә ураза ризыксыз калган көн булырга тиеш түгел. Һәм төнге тәһаҗҗүд йокысыз калган төн булырга тиеш түгел. Аларның икесенең дә мәгънәсе бар, алар икесе дә зур гыйбадат. Һәм зур галимебез Имам Ал-Газали, Имам Газали рахимахуллах, менә шушы хадистән чыгып безгә әйтә. Менә бу хадис ни турында ди? Менә монда сүз ди, иң беренче харам ризык белән авыз ачучылар турында сүз бара ди. Ни өчен? Чөнки ул көне буе ипи дә ашамый. Ипи асылда халал бит инде. Ул су да эчмәй, чөнки ураза тота. Кояш байгач бисмиллахсыз тавыкны да тутыра. Колбаса да кирип китә, халал булмаган. Шуңа күрә Имам Газали нәрсә ди? Харам белән авыз ачучылар турында сүз бара ди. Чөнки ничек инде син көндез халал ипине дә ашамадың, суны да эчмәдең, хәзер харам ит белән, харам башка нәрсәләр белән корсак тутырасың. Икенчесе ди, монда сүз бара гайбәт сөйләп. Кеше ите белән авыз ачучылар турында ди. Монда хикмәте нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ла ягтаб бa'dukum ba'da". Бер-берегезнең артында бер-берегезне яманлап гайбәтен сөйләмәгез. Аюхиббу ахадукум аякула лахма ахиhi maytan fakarihtumуh. Әллә берәрегезнең ди каршында үлеп яткан кардәшенең итен кисеп ашарга теләгегез булырмы ди? Факарихтуму, сез моннан җирәнәсез ди. Ничек инде үлгән кешенең итен ашыйсың? Ул бит кеше ите җирәнгеш нәрсә, шулай бит инде. Сез моннан җирәнәсез ди. Ләкин Куръан-ы Кәримдә Аллаһ безгә нәрсә ди? Кешенең гайбәтен сөйләү ди, шушы итен ашау белән бер ди. Димәк, монда ничек килеп чыга? Кеше субханалла, ураза тота берәү, ашамый, ипидә дә ашамый. Соң су булса да инде, юк, никакой су, мин уразада. Кеше ите белән авыз ачып йөри. Ягъни нәрсә эшли? Гайбәт сөйләп йөри. Кеше яманлап йөри. Димәк, бу нәрсә? Ипи белән ураза тота, кеше ите белән авыз ача. Менә Имам Газали әйтә, һәм гынахлардан тыелмаучылар турында
сүз барады әйе. Менә шуңа күрә галимнәребезнең шундый хикмәтле сүзләре бар. Күпме ураза тотучы ди, уразада түгел ди. Ә күпме көндезләрен ашап йөрүче уразада ди. Шулай әйткәннәр. Ягъни күпме ураза тотучы уразада түгел ди. Чөнки ул уразада ул тыелмый гынахлардан. Ничек гайбәт сөйләгән сөйли, ничек әрләшкән әрләшә, ничек талашкан талаша, алдаган алдый һаман. Әйе. Ә күпме кеше авыз ачып, ягъни ифтар кылып йөрсә дә ул уразада ди. Ни өчен? Чөнки ул бүген уразага кирмәгән. Ул бүген ашый, һәм ләкин ул ураза тота. Ни өчен? Гайбәткә кирмәй, күзләре харам күзләмәй, колаклары харам тыңламый, теле ялган сөйләмәй, һәм башкалар, һәм башкалар. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең хикмәте безгә менә шушы ураза гыйбадәте ул безне тәрбияли. Ул безне тәрбияли гынахлардан сакланырга. Иншалла, инде исән сау булсак, менә шушы Рамазанга кергәч, ниятләп торабыз инде, Аллаһ насыйп итсә, шушы таравих намазлары белән, ифтарлар белән, бәлки менә кемнәр килә алмаса инде, чөнки күп мәчетләрдә урын булмый бит инде, булмаячак шулай бит. Иншалла, ифтардан соң көн сайын дәресләр ясап карарга инде, иншалла булдырып, ният бар инде, иншалла. Ниятенә күрә булса да җирне алырбыз. Аны инде игълан итәрбез, иншалла. Һәм менә шул дәресләр арасында без аны карарбыз, бәлки 10 көнлекләргә бүлербез. 10 көн бер төрле дәрес, 10 көн икенче төрле, 10 көн өченче төрле. Бәлки атналарга бүленер, карап бетерәбез, чөнки әлхәмдүлилләh бирәсе әйберләр күп. Менә шуларның берсе булачак, бер 7-8 дәрес. Иншалла, менә шушы адәм баласының тәнендә булган һәр бер әгъзаның уразасы турында. Чөнки мәсәлән, тел уразасы ул үзе аерым. Үзенә бер 5 дәрес кирәктер, наверное. Телнең ураза тотырга өйрәтергә. Бу иң авыр ураза. Бу моннан да авыр ураза юк. Менә кешегә 18 сәгать ашама дисәң, без ашыйбыз. 18 сәгать әйдә гайбәт сөйләмичә каралы, берсен дә сүкмичә каралы дисәң, или аны өйгә кертеп бикләп куйра кирәк инде, чтобы тыңлаучы булмасын. Яки авызын ябып куйра кирәк. Бик авыр тел уразасы тоту. Шулай ук тел уразасы белән бергә кулак уразасы бар, чөнки аның бит тыңлаучысы булмаса, сөйләүчесе дә булмас иде. Шулай ук күз уразасы бар, бигрәк тә җәй чорларында, бигрәк тә ир затларына. Шулай ук кул уразасы, кешегә кул сузу булсынмы, анда кеше малына кул сузу булсынмы, бик күп төрле нәрсәләр бар уразалары. Аяк уразасы бар. Шулай ук күңел уразасы бар. Менә мәсәлән, бер кешене күрде, мәсәлән, авылда яңа машина алган. Машалла, күп тырышадыр инде бу. Минем кебек ялкау түгелдер инде, шуңа алгандыр инде дип әйтми бит ул аны. Менә урлаган инде бу хайван, урлаган. Мин шикләнәем бу кешедән. Шикләнәйдем, бу точно каяндыр нәрсәдер шудырган бу, кемнедер рәнҗеткән бу. Менә ул бит инде нәрсә? Суузан дип әйтелә. Кеше турында яман зан кылу. Яман уйлар белмичә, дәлилсез, нигезсез уйлаулар, яман уйлаулар. Алар бар, алардан ураза тотырга кирәк. Менә шуңа күрә бу нәрсәләр турында иншалла Аллаһ насыйп итсә, Рамазанда инде бу әйберләргә тукталырга кирәк. Чөнки кешене өйрәтергә кирәк хәзер. Ураза, намаз ул без белгән тән хәрәкәтләре генә түгел дип бит инде ел буе сөйләштек. Шулай бит? Менә шуның кебек ураза да ул ач тору гына түгел. Ашамый, ичмий йөрү генә түгел. Ураза ул зур мәдрәсә. Ул безне тәрбияләргә тиеш. Һәм без аны аңламасак, без бу гыйбадәтнең тәмен, намазның тәмен татый алмаган кебек, бу гыйбадәтнең дә тәмен без татый алмаячакбыз. Шуңа күрә Раббым инде исән сау Рамазаннарга ирештирсен, Рамазанны безгә насыйп итсен һәм көндезләрен ураза тотып, төннәрен кыям торып, иншалла әниләребездән туган сабый бала хәлендә гаетләргә ирешергә иншалла насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһ рәхмәт итсен.